Идет наш новый коллектив, первый кряшенский коллектив Кировской области. Нусла Сандугачлары. Поприветствуйте, пожалуйста, Нусла Сандугачлары. Сегодня мы их увидим на этой сцене. Здравствуйте, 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 баба Лиза. Здравствуйте, здравствуйте. Следующим коллектив у нас идет ансамбль «Каяш». Неужели Вятские Поляны? Дядя Слава, вы же Кряшен. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Ганьба. Здравствуйте. Балтасинский район у нас. Балтасинский район, поприветствуем. Старый Рюк. Ура, Старый Рюк здесь у нас в гостях. Республика Мария, ансамбль гусляров. Ансамбль гусляров. Сегодня вот в гостях деревни нослинцев Петрову. Здравствуйте. Павла, кряшенской. Откуда вы? Балтасинский район. Отлично, здравствуйте. Поприветствуем еще раз Балтасинский район. Ну и приветствуем всех нас, Кряшен Кировской области. Привет. Друзья, итак, мы проходим к нашей сцене. Буквально через несколько минут начнется торжественная часть. И затем все прекрасные коллективы, которые приехали к нам сегодня в гости, покажут свое творчество. Дружбы и согласия, здоровья и счастья. Добро пожаловать на Петрау! Bugün Dostlar yerinde jämli bayram. Ул Петрау көне. Сезне шушы bayram белән чын күңелдән котлыйбыз. Илебезгә, җиребезгә тынычлык, гаиләләргә иминлек, муллык, саулык телибез. Петрау көне бәйрәменә барыгыз да рәхим итегез. Менә бүген шундый матур итеп безгә кояш елмая. Шундый матур итеп барлашып, матур итеп кунаклар килгәннәр. Бүген бездә менә бу генә тамаша түгел, менә мәдәният йортыннан күреп гадәтләре, йолалары белән танышып китә аласыз. Шулай ук монда күреп торасыз, балалар мәйданчыгы эшли. Бу мәйданчыкта сез кряшеннәрнең уеннарын уйнарга мөмкинчелек таба аласыз. Хәзер шушы ямлы бәйрәмебезне башлап җибәрү өчен сүзне безнең район администрация башлыгы һәм кряшен җигетебез Константинов Валерий Васильевичка бирәбез. Әйдәгез кул чабып каршы алыйк әле. Dünyada
şuşu bütün dersene de onun kulu yarı, bütün derseni de buldura, uzu jırlı, uzu uyni, uzu güstesini yası, uzu bile şuşunday. Motor kollektivini toplayın.
Кряшен берменчик. И, конечно, благодарственное письмо, девочки, не убегайте. Ансамблю Граховского, Дружинского дома культуры, Поддержать.